Исенмісіз эфирда Татарстанның күн шығыш хабарлары студияда Резида Шамсулина бүгінгі программада. Бүйік Ватан соғышында қатнашқан 4 әлмәтлі районның мақтаулы гражданины исемен алашақ, алар арасында кімнер бар? Урсалыдағы юл аттракционны хәтерләте, аның буенча һәр автомобильдә йөри алмый. Шундыйлар арасында ашыгыш ярдәм машинасы да була. Авыру баланы транспортка кадәр кулда күтәреп барганнар. Түркия сериаллары йолдызы Бурак Азчевит яна Әлмәткә килде. Бу юлы ул нефть башкаласына нинди максат белән сәфәр кылган? Бүйік Ватан соғышында қатнашқан 4 кеше Әлмәт районының мақтаулы гражданины исемен алашақ. Алар арасында Людмила Березова, Николай Федотов, Минися Сабирова һәм Анатолий Соколов. Мындай карарны район депутатлары чираттан тыш 49-нчы сессияда кабул итте. Моннан тыш Бүйік Ватан соғышында катнашучылар яшәгән адреслар буенча исемле такталарны яңартачаклар. Бу йортта районның мактаулы гражданы яши дигән язу барлыкка киләчәк. Утлы атна Әлмәттә янгыннар ешайды, автомобиль янды, шәхси йорт һәм автомойка. Дасаф микрорайонда өлкән яшьтәге гаилә йортсыз калган, 30-нча диярлек янып беткән. Амбулатор урамындагы янгын кичке 6-лар тирәсендә була. Бу кешеләрнең күбесе үз өйләрендә ял итә торган вакыт. Ул көнне булган вакыйгалар турында безгә телефон аша янгыннан зыян күрүчеләрнең күршеләре сөйләде. Как раз из магазина приехали, вот во двор зашли, смотрим дым. Без кибеттән генә кайткан идек, ишек алдына кергәч төтен күрдек. Ирем нәрсә булганын тизрәк карарга йөгерде. Анда яшәгән ир-ат белән хатын-кыз тизрәк йөгереп чыктылар. Мин янгын сүндерүчеләрне чакырта башладым. Ирем шартлау булмасын өчен газны япты. Алар өйдә йөргән киемдә генә урамга чыктылар. Аларга туңмасыннар өчен киемнәр алып чыктык. 10 минут эчендә янгын сүндерүчеләр шундук килеп җиттеләр. Якындагы күршеләре сүзләренчә, янгын сүндерүчеләр киткәннән соң да ул ялкын яңадан кабыныр дип куркып, һәр вакыт тәрәзәгә карап торган. Приехали, потом с детьми зашли. Балалар белән күршеләргә кирдек, чөнки без монда якын яшибез, ярый әле җил булмады. Янгын сүндерүчеләр янгынны сүндерә, зыян күрүчеләр юк. Ут күрше биналарга күчәргә өлгермәгән. Башлангыч фаразлар буенча янгынның сәбәбе булып электр җиһазларын монтажлау кагыйдәләрен бозу тора. Түбән Мактамадагы автомойкада янгын сәбәпчесе кыска ялганыш, зыян күрүчеләр юк, ләкин бина тулысынча янып бетә. Янгын сүндерүчеләр Тукай проспекты 37-нче йортта да булып кайттылар. Фатирларның берсендә матрас янган. Сәбәбе ут белән саксыз эш итү. Узган атнада Герцен урамында яшәүчеләрнең иртәсе шулай ук янгын сүндерү машинасының сиренасы тавышыннан башланды. 102-нче һәм 96-нчы йортлар арасында парковкада 14-нче модельле Lada автомобиле яна башлаган. Беренчел мәгълүматлар буенча янгынга транспорт чарасы системаларының һәм механизмларының төзек булмавы китергән. Уважаемые жители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Хөрмәтле әлмәтлеләр, янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәгез. Балаларны һич кенә дә караучысыз калдырмагыз. Аларны янгын куркынычсызлыгының элементар кагыйдәләренә өйрәтегез. Бер кайчан да төзек булмаган электроуткергечтән файдаланмагыз. Электр шилтәрен артык йөкләмәгез. Электр җылыткычларын кулланганда сак булыгыз. Кабызылган электр һәм газ приборларын күзәтүсез калдырмагыз. Җылыту өчен кулдан ясалган электр приборларыннан файдаланмагыз. Ел башыннан бирле Әлмәт районында 14 янгын теркәлгән. Һәлак булучылар юк, бер кеше зыян күргән. Һәр тартмада уникаль символика. Бу фронтка үзебезнекеләр өчен волонтерлык штабыннан җибәрелә торган гуманитар йөкнең аерым бер үзенчәлеге. Фронт өчен кирәк булган бөтен кирәк яракларны, маскировка шелтәрләрен, окоп шәмнәрен әзерлиләр, гуманитар йөк җыялар. Хыял яшүсмерләр клубындагы үзебезнекеләр өчен волонтерлык штабында бүген мәктәп укучылары эшли. Я сейчас буду... Мин хәзер балавызны кисеп шәмнәр өчен салачакмын. Балавызны шәм савытларына агызганчы зур кисәкләрне уакларга кирәк. Чем мельче, тем лучше. Быстрее плавится. Башкалар бу вакытта шелтәр үрергә ярдәм итә. Бер команда тукыманы буй-буй итеп кисә, икенчесе нигезгә үреп бара. Я считаю, что мы должны внести вклад. Минемчә, без җиңүгә өлеш кертергә тиеш. Сугышчылар үзләренең ялгыз түгеллеген генә түгел, алар артында тулы бер ил булуын тоя алсыннар өчен.
Укучылар янында аларның сыйныф җитәкчесе, ул штабка алар һәр 2 атна сайын һәм һәр вакыт үз теләкләре белән килүләре турында сөйләде. В этот раз вот пришла очередь нашего 7-го Б-класса. Бу елы менә безнең 7-нче Б сыйныфына чират җитте. Җиңү эшенә үз өлешләрен кертергә ярдәм итәр өчен без һәр вакыт яшүсмерләребезгә патриотик тәрбия бирәбез. Ләкин сөйләү, фильмнар күрсәтү генә әз. Бала үзе бөек җиңү өчен нәрсә дә булса эшләгәнен тойса, бу патриотик тәрбиянең иң яхшы юнәлеше. Волонтерлар штабы ишекләре барысы өчендә ачык. Балалар йортында тәрбияләнүчеләр Курск, Донецк һәм Луганск өлкәләрендәге балалар өчен гуманитар ярдәм китерделәр. Күп кенә әлмәтлеләр бу зур эшкә үз өлешләрен кертәләр. Кемдер әйберләр һәм азык-төлек китерә, кемдер җыеннар оештыра, чөнки фронтта туганнары һәм якыннары. У меня сын там, да. Сначала... Минем улым анда махсус операция башланганнан бирле ул 2022 елдан шунда, инде 3нче ел ул хезмәт итә. Балалар кайтканда яхшы, җибәрәсе дә килми. Сугыш тизрәк бетсен иде, һәм алар барысы да исән-сау әйләнеп кайтсыннар иде. Әлмәт юлчылары 10 көн эчендә 170 квадрат метр юл өслеген ремонтлаганнар. Кышкы катлаулы шартларда махсус кыйылма асфальт-бетон катнашмасын кулланалар. Дымлылык югары булганда һәм салкыннарда ул юлдагы чокырларны тиз арада төзәтергә мөмкинлек бирә. Асфальтның җимерелү сәбәбе температураның кискен үзгәрүе. Быел ул еш күзәтелә. Урсалдагы юл аттракционны хәтерләтә. Аның буенча һәр автомобильдә йөри алмый. Шундыйлар арасында ашыгыч ярдәм машинасы да була. Авыру баланы транспортка кадәр кулда күтәреп барганнар. Урында безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Урсалы микрорайондагы мондый тауга менү өчен машинаның тизлеген яхшы итеп арттырырга кирәк. Вазгыять инде күп еллар үзгәрми, күптән түгел ашыгыч ярдәм белән бәйле хәл шак кына аянычлы тәмамланмый калган. Ашыгыч ярдәм машинасы тауга күтәрелә алмаган һәм әни кеше баласына ярдәм күрсәтсеннәр өчен аны кулында күтәреп барырга туры килгән. Монда 2 күрү юлы бар. Халык сүзләренчә, әлеге юл промысел юлы булып санала. Ягъни ул нефть чыгару объектларын гына тоташтыра. Гражданнар машиналары өчен каралмаган. Ләкин монда башка юл гомумән юк. Первомайская урамындагы 2нче күрү юлындагы кебек үк. Монда хәтта грейдер да менәргә батырчылык итмәгән. Шуңа күрә юл урынына шугалак. Это небезопасно вообще, потому что Бу гомумән куркынычсыз түгел, чөнки тау бик биек һәм машинаны кюветка өстери. Иртән вахтага төшәм, моның өчен 15 минут җәяү барырга кирәк. 10 минут өстәмә вакыт кирәк җәрәхәтләрсез төшү өчен. Зимой машины не могут подниматься. Кыш көне машиналар күтәрелә алмый, ашыгыч ярдәм машинасы батып кала. Менә хәзер Гринтонның КамАЗы да тауга инде 2 ай күтәрелә алмый. Таксистлар да монда килүдән баш тарта. Урсалы шәһәргә карый, барлык салымнарны шәһәрнеке кебек үк түлибез. Төзекләндерү мәсьәләсе бик начар хәлдә. Хакимияткә җирле халык берничә тапкыр мөрәҗәгать иткән. Лениза Миңнәхмәтова берничә ел халык контролендә гариза калдыра. Әмма проблема хәл ителми. Неоднократно обращалась я лично. Мин шәхсән берничә тапкыр халык контролена мөрәҗәгать иттем. Гариза хупланды, уңышлы үтәлде дип тора. Ә ничек үтәлгәнен без күрмибез. Бу участокларда кем тәртип урнаштырырга тиешлеген ачыкларга тырышып, без автомобиль юллары идарәсенең баш инженерына мөрәҗәгать иттек. Ләкин шалтыратуларга ул җавап бирмәде. Төркия сериаллары йолдызы Бурак Özçivit яна Әлмәткә килде. Бу юлы ул нефть башкаласына нинди максат белән сәфәр кылган? Алдагы сюжетыбызда. Төрек кинематографын яратучыларның кумиры үз һөнәре турында сөйләр өчен кабат Әлмәткә килде. Шулай итеп барысы да актерларның сериалларда дублерларсыз төшүен һәм барлык трюкларны үзләре башкарулары турында белделәр. Төркия сериаллары музыкасы концерты заманча музыка үзәге оркестры аккомпанементы астында узды. Шулай ук экранда яраткан фильмнардан өзекләр күрсәтелде. Бурак Özçivit оркестр дирижеры роленә дә кирип карады. Актер беренче тапкыр Әлмәттә август айында «Елки» фильмын төшергәндә була. Ләкин шәһәрне карарга өлгерми, бу юлы да шул ук хәл кабатлана. Бурак моңа бик үкенә. Bu sefer geçen seferkinden daha az buradayım.
Кызганычка каршы менин бу юлы мында булуу вакыты узган тапкырга караганда да кыскараак. Биринчи юлы фильм түшүрүү үчүн мен мында узагыраак болдум. Бүгүн мен концерт үчүн келдим һәм иртеге мен инде Мәскәүдә булачакмын. Маңа карамастан актер үз жанатарлары белән аралашырга вакыт таба. 1 сәгать Бурак Озчивит автографлар өләште һәм фотосурәткә төште. Муса Җәлилнең оныгы Әлмәттә герой бабасы хөрмәтенә шагыйрь һәм музыка дип исемләгән музыкаль шигъри фестиваль үткәрде. Анда 40-тан артык лауреат катнашты. Әлмәт драма театры сәхнәсендә каһарман шагыйрь Муса Җәлилнең дәвамчылары. Раил артында геройның оныгы Татьяна Малышева. Ул шагыйрь һәм музыка халыкара музыкаль шигъри фестиваленең сәнгать җитәкчесе дә. Быел концертка лауреатлардан 170 гариза тапшырылган. Я считаю, что Мин һәр вакыт бабамның ярдәмен тоям, чөнки ниндидер тылсымлы рәвештә кирәкле кешеләр кирәкле вакытта очрый. Татьянаның кызы Муса Җәлилнең оныкчыгы Елизавета да аның ярдәмен тоя. Герой бабасы истәлегенә багышланган фестивальдә ул лауреатларның берсе. У меня вся семья практически музыкант. Минем гаиләмдә барысы да музыкантлар диярлек һәм мин балачактан ук музыкага өйрәнгән. Мин моны бурычым дип саныйм. Музыкаль шигъри фестивальнең тагын бер катнашучысы Эмилия Жуковская үзенең һөнәри юлына ышана. Әлмәт музыка көллияте студенты бу сәхнәдә инде 3нче ел рәттән. Я очень люблю музыку, я играю. Мин музыканы бик яратам. Мин бүген татар композиторы Рөстәм Яхинның Сандугач әсәрен уйныйм. Минем өчен бу әсәр бик якын, чөнки мин романтиканы бик яратам, инструменталь җырларга яратам һәм миңа бу ләззәт хисе бирә. Яшь музыкантлар, укучылар һәм чакырылган лауреатлар Муса Җәлилнең рус һәм татар телләрендә шигырьләрен укыдылар. Шулай ук танылган композиторларның музыкаль әсәрләрен башкардылар. Фестиваль 4нче тапкыр узды. Анда 1нче, 2нче һәм 3нче дәрәҗә лауреатлар катнашты. Бу масштаблы чара бөтен Россиядән иҗади кешеләрне берләштерде. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.